Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Barşa maqtav hamd seneler, şu alemler bilen idare etip turuşu, türlüden türlü rizıklar, sularga havaсын, işerge suun bergen Rabbimiz bir özüne tiyişli. Turu yılını bizge күрсәтеп калдырган, Kur'an hükümlerin bizge üretip kaldırgan süykli Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhuna da salavat şerifler varıp irişse idi. Ama elhamdülillah bizning mana bu dunyoga kelu bizge de eng birinchisi indi turmush beruvchi Alloh Taala bo'lsa, ikkinchi tüp sebep ul atiyanlarimiz. Ham dinimizde de mana bu eng yaqin kishilarga zo'r ahamiyatli o'rin berilgan. Mana Qoy bir kişi dinni күрә, ул din hükümlerin үтәү, din tutu, ул mullalarga, abыстайларга гына кирәк, mullalar, abыстайлар din әһелләре уйлап чыгарган дип. Әмма dinнең матурлыгына, гүзәллегенә өйрәнә таң каласың, шаккатып куясың. Андагы рахимлелек, андагы мәрхәмәтлелек, andağı güzellik kimge karata en yakınlarımıza bağışlama. Etiyenilerge, tuğanlarga, kurşilerge, dostlarga baskıştan naşlaydı mene. Ama Allah-u Teala'dan soň en katı ihtiramga, en katı hürmetke layıklı bulgan kişiler her vakitte da köpkine ayetlerde de kim kile? İşteki hizmetteşler mi? Mektepteki klastaşlar mı? İnstituttaki kurstaşlar mı? Yok. Yok. Ağır vakitte nindegine bulsak da, nindegine gamel başkarsak da, turmuş şatında nindegine sınav kilse de, bizning qırıyda her vakitte da ışanışlı, bizni taşlamayacak, bizni kaldırmayacak, bizning yandan gitmey turgan, her vakitte da bizning bilen bulacak, kalacak kişilerge. Kimler ol? Etiyeniler. Mine biz sanıp gittik mi? Klastaşlar dedik şuna bit, kurstaşlar. Mine alarga bütün maturluk, güzellik, en көркем sözlerini biz sibebiz, birebiz, күрсәтәбез, әйтәбез. Әмма шул bütün матурлыкны биргән кешеләр, Аллаһ сакласын, берәр нинди урын өстендә кала торган шир килсә, аварияларга очрап, инвалид булып калсаң, Аллаһ сакласын, һәрберебез исән имин килеш яши күрсен. Калачаклармы безгә шушы biz матурлык сипкән, en yaxşı muamele kılgan күршеләр, классташлар, хезмәттәшләр yok. Әйе, башлангыч чорында беренче елда ярдәм итерләр. Акча җыешырлар, хәлен белерләр. Әмма гомерең буе синең яныңда кырыйда сиңа һәр вакытта да ашарга пешерүчеләр. Һәр вакытта да синең астыңны җыештыручылар. Niндегенә хәлдә калсаң да ярдәм кулын сузучылар. Кемнәр булачаклар? Шушылармы? Юк, әтияни. Әтияни бер кайчанда ташламаячак. Niндегенә баласы булмас. Бик сирәк ул төрле приютларда калдырып китәләр. Анда әтин бик сирәк. Гадәттә күбесе бала инвалид булып тудымы? Берәр юл фаҗигасыннан инвалид булып калдымы?
аны иң каты үз янында кем калдыра? Әтияни. Хәтта хатыннары, ирләре чыгып ташлап китә. Кайберәүләрнең шушы сынаулардан. Аларның янына кем килә? Әтиянисе килә. Менә шушы иң якын кешеләргә кызганычка каршы бүгенге көндә безнең иң салкын караш. Сүзләрнең иң корысы аларга. Йөзебезнең иң ямсызе аларга. Әйе, бөтенесе алай түгел. Әмма кайберәүләр шундый мөгамәлә кыла, кызганычка каршы. Шушы иң матур мөгамәлә. Ихтирамның да иң үстен дәрәҗәсе, сүзләрнең дә иң татлысы, иң тәмлесе кемнәргә булырга тиеш? Әтияниләргә. Чөнки Коръәнгә карасак, күпме аятләрдә Аллаһы Тәгаләнең хакыннан соң һәр вакытта да икенче хак нәрсә? Әтияни хакы килә. Шуның бер аятын гына менә карап китсәк, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Исра сүрәсендә әйтә, 23-нче аятында нәрсә ди? Ва қада раббука алла таъбуду илля иyyah. Аллаһы Тәгалән бер үзенә генә гыйбадат кылды. Аллаһ хакы иң үстен хакларның берсе. Чөнки шул ук әтияниләрне безгә бирә. Сәламәтлекне бирә, шырга ризыгын бирә. Шулай бит, гомумән бөтен ниъмәтне Аллаһ бирә. Шуңа күрә дә без рәхмәтле булып аңа гыйбадат кылырга тиешлебез. Һәм икенче урынга нәрсә ди? Ва бил валидейни хасана. Әтиянигә изгелек кылды. Әтиянигә ихтирамлы булды. Аларны рәнҗетмәде, аларга авыр сүз әйтмәде, бар тик рәхмәт канатларын гына җәйде. Һәм карагыз, Луқман сүрәсендә дә Әнишкур ли, миңа шөкер итегез ди Аллаһ Тәгалә. Рәхмәтле булыгыз ди шушы биргән ниъмәтләрем өчен. Һәм икенче урынга нәрсә? Ва ли валидейка ди, һәм әтиянигә ди. Рәхмәтле, шөкерле булды. Һәм мондай аятлар бик күп. Аллаһ хакыннан соң иң зур хак без уйлаган классташлар, хезмәттәшләр, дуслар түгел. Нишләп соң без менә иң якыннарыбызга шундый дурфа мөгамәлә кылабыз? Әйе, бу бездә дә бар. Сездә дә бар. Әмма динебез, иман тәрбияли ничек? Менә әтиянине кадерләргә, авыр сүз әйтмәскә. Biz шушы иман белән, дин белән генә үзгәртә алабыз халәтебезне кемнәргә? Әтияниләргә карата. Чөнки дин генә өйрәтә, әти-әниең синнән риза канәгать булса, Аллаһы Тәгалә дә синнән риза канәгать булачак. Тирмизи җыентында килә торган хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Рида Аллаһи фи рида валидейн. Әти-әнинең ризалыгы ди, Аллаһы Тәгалә ризалыгы ди, әти-әнинең ризалыгында ди. Әти-әниебез, әлхәмдүлилләh, Раббым, шөкер шундый тәрбияле бала биргәнгә. Канәгать, риза шушы баламнан дип. Улым, кызым, мин синнән риза дип әти-әни әйтте икән, әлхәмдүлилләh, шатланырга кирәк. Һәм куркырга кирәк качан? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Ва сахата Аллаһ фи сахати валидейн. Аллаһның ачуы ди, әти-әнинең ачуында. Әгәр дә әти-әниләребез бездә ачулы икән, Аллаһ Тәгалә безгә дә ачулы булачак. Безне куркыта торган нинди, уйландыра торган хәдис. Әйе, монда дөрес аңларга кирәк. Чөнки кайбер әти-әниләр кызганычка каршы менә шушы хәдисләрне, аятларны ишетмичә диннән куркалар.
Уйлыйлар, балам дингә керсә, ниндидер фанатикка әйләнер, ниндидер җәмгыятькә сыйышмый торган бер кеше булыр дип. Әмма әти-әни белсә, шушы аятларны, хадисларны, ул көчләп мәчеткә, мәдрәсәгә баласын җибәрә, өйрәнсен. Чөнки балабыз, оныгыбыз динле, иманлы булу, ул безгә, әти-әниләргә файдалы. Чөнки ул бала безгә уф дип тә әйтмәячәк. Ул бала безгә ярдәм итәчәк. Ул бала бездән акча көтеп тормаячак. Ул үзе безгә, әти-әниләргә ярдәм итәргә омтылачак. Әти-әнинең хаҗәтен капларга тырышачак. Ул безгә дуа кылачак. Бүгенге көндә без бит җәмәгать диннән, иманнан куркабыз. Без куркабыз балаларыбызны мәчеткә җибәрергә. Biz куркабыз балаларыбызны мәдрәсәгә укырга бирергә. Без куркабыз балаларны, кызларыбызны яулыклы йөртергә. Малаларыбызга түбәтәй кидертергә. Без куркабыз балаларыбызның намаз укуыннан. Әмма бит динебез өйрәтә әти-әнигә уф дип тә әйтмәскә. Әти-әнигә рәхимле булырга, мәрхәмәтле булырга. Әти-әниебез иң якын кешеләребез диергә. Әйтә башлаганым, хадисне дөрес аңларга кирәк. Әйтте бит, кайбер әти-әни диннән курка дип. Әмма кайбер хәйләкәр әти-әниләр бу хадисне үзләренә куллана. Ничек итеп баласы намазга баса икән? Мәчеткә барасы килә, җомгага барасы килә, көндәлек намазларны бер-икесенә мәчеткә күренәсе килә, шулай бит инде. Әти-әнисе нәрсә ди? Йөрмә, вакытыңны әрәм итмәй, ана йигыңа әзерлән. Дәресеңне хәзерлә. Яшь әле, өлгерерсең әле ди. Бала тыңламыйча мәчеткә китә, җомгага бара. Ураза тота. Әти-әни нәрсә ди? Син ятсыз, уятсыз бала. Әти-әнин тыңламыйсың. Син шушы йөргән мәчеттә дә әйтәләр бит. Әти-әнине Аллаһтан ризалыгы, әти-әни ризалыгы. Мин синнән риза түгел. Синнән Аллаһ та риза булмый. Юк. Бу дөрес истидләр, дөрес дәлил китерү түгел. Чөнки гынах кылуда әти-әнине тыңларга ярамый. Әти-әни тыя икән намаз укырга. Булатта тыңламыйбыз. Чөнки намаз укудан Аллаһ Тәгалә риза. Намаз укудан Аллаһ Тәгалә канәгать. Әти-әни риза булмаса да. Яулыктан йөрүдән Аллаһ Тәгалә риза. Һәм шуны таләп итә. Әти-әниебез каршы булса да, бу куркырга кирәкми. Әти-әнине рәнҗетәм дип. Юк. Монда Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан куркырга кирәк. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең әмрен үтәмәү. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Шушы мәхлукларны тыңлап ди, бар үтүче карата ди, гынах кылу тыела ди. Әти-әни без гынах кылырга куша икән, Рамазан аенда ашарга куша икән, ураза тотмаска, мәчеткә йөрмәскә, сакалы җибәрергә, яулыктан йөрергә, намаз укымаска, харам ашарга, вакытта тыңламыйбыз. Бу вакытта бу әти-әнине тыңламауга керми. Чөнки нәрсә дидек? Беренче урында Аллаһ Тәгалә тора. Аллаһ Тәгаләдән соң гына әти-әни килә. Әмма инде иманлы әз булса да Аллаһтан куркучы әти-әни мондый гамәлгә бармаячак инде. Чөнки ул әти-әни, әгәр дә әз булса да иман кыйпылчыгы булса, ул белә. Дин шушы ук баласына да, һәм иң беренче чиратта шушы әти-әнинең үзенә файдалы. Дин тәрбияле баланы кешелек сыйфатлары белән, хайвани сыйфатлар белән түгел, кешелек сыйфаты белән әти-әнине хөрмәт ит. Һәр вакытта да аларга дуа кыл дип, уф дип тә әйтмә дип.
Чөнки болар бигрәк тә әни кешеләр. Динебез әниләрне аерым урынга куя. Чынлап та динебездә әниләр әтиләргә караганда да өстенрәк. Моңа без әтиләр дә үпкәләмибез. Чөнки без моны аңлыйбыз. Чөнки без әтиләр чынлап та балага карата безнең бәрбер мәхәббәт салкынрак. Буны бер әти инкар итми. Ни өчен дигәндә, менә без Иге эштән кайткач балаларыбыз, хатыннарыбыз бирә икән, без 5-10 минут уйныйбыз да алар белән, шулай бит, кая нинди эш бар икән, кая ничек чыгып китеп була икән дип, инде чыгу урыннарын, чыгу юлларын, сәбәпләрен эзли башлыйбыз. Шулай бит. Безнең халкыбыз, фитрабыз шундый, без алар белән көне буе ята алмыйбыз. Безнең резерв 15 минутка җитә. Ул бик сирәк әти, ягъни теге 1000-гә 1 булырга мөмкин шундый әти көне буе балалары белән яталган. Әмма күпчелек әтиләр аларның сабырлыгы җитми. Аллаһ Тәгалә безгә салмаган. Карагыз, әниләр, хатыннарыбыз, әбиләр дә алар көне буе шушы балалар белән ятырга мөмкин. Алар аралар бер шиксез. Әмма ничек кенә армасын баласы әнием дип килә икән, ул җибеп төшеп шулай бит куып җибәрми. Без бит арсак та әтием дип килсә дә, бар инде дип әниң янына барды, битеп җибәрергә мөмкин без. Бар инде миш әйтмә инде дип бүлмәгә кереп качырга мөмкин. Шулай бит. Әмма әниләр алай түгел. Әниләр һәр вакытта да балаларын ярата. Ничек кенә арган булсалар да, ардым бит инде бүген дисә дә, бәрибер уңай җавап бирәләр, бер ярдәм итәргә тырышалар. Менә шуңа да хәдистә килә бит. Пәйгамбәр саллаллаһу янына Бухари һәм Муслим җыентында килә торган сахих хәдистә бер кеше килә дә, "Эй Расулуллаһ, ди, менә иң яхшы муамәләгә ди, кем лаеклы ди?" Пәйгамбәр саллаллаһу уммук, әниең ди. Аннан соң кем ди? Әниең ди. Аннан соң кем ди? Әниең ди. Аннан соң кем ди? Әтиең. Карагыз. Пәйгамбәр саллаллаһу 3 тапкыр әнинең дәрәҗәсен өстенрәк куйды әтиләргә карата. Чынлап та, кемнәр төн йокларын йокламыйчы баланы карый. Бала авыртса да төнен йокламыйчы, күтәреп, күкрәк сөтен биреп, дарулар биреп, кем карый? Әни карый. Баланың дигене хәлдә калмасын, аның янында кем калачак? Әни калачак. Шулай бит. Төн йокларын йокламыйчы нәҗискә пычранса да, төндә уянып, шушы нәҗисләрдән кем чистарта? Кем 2 ел буе күкрәк сөтен имезә? Кем аны 9 ай буе карнында йөртә? Әни. Сахабадан сораганнар бит, бер кеше килә дә, сыртына салып әнисен хаҗ кылдыра. Тулысынча бөтен хаҗны һәм сорый. Мин ди менә хаҗны тулысынча сыртымда кылдырдым ди. Мин әнинең хакын түләдемме? Юк ди. Син әнинең менә шушы бала тапканда, шушы авыртуында әле түләмәдең ди. Чынлап та без күпме генә әти-әниләргә бүләк ясасак та, күпме генә сәдакалар бирсәк тә, тәмтемнар алып бирсәк тә, хәтта өйләр төзеп, машиналар алып, санатория, төрле Дубай, Турцияларга путевкалар алып бирсәк тә, әниләрнең хакын үтәп бетерә алмыйбыз. Әле без шуңа ятсызлыкка барабыз. Инде 30-40 яшькә җитеп тә, кайберәүләр әти-әниләренә үпкәләп йөри. Менә абыйга булышты, йортларын төзерде, машиналар алып бирде. Миңа бернинди ярдәм итмиләр дип үпкәлибез. Әйе, дин буенча инде балаларга тигез муамәлә кылырга кирәк. Ансы сүздә юк. Әмма бит алар бит инде безне үстергәннәр. Аныбыз, әниебез 9 ай карнында йөрткән. 2 ел күкрәк сөтен имезгән. Нәҗисләре бездән чистартып торган, ашаткан, шушылай җиткергән бит инде.
Безгә бит инде вакыт җитте. Нишләп без уйлый белмибез? Менә шушы яшькә җитеп тә мин әниемә, әтиемә ярдәм итмим. Нишләп мин аларны ремонт ясамыйм өйләрендә? Нишләп мин көтәм алар миңа ремонт ясаганын? Нишләп мин көтәм алар миңа машина алып бирә? Нишләп мин аларга яхшырак машина алып бирүен теләмим? Нишләп мин аларга ремонт ясамыйм? Нишләп мин анда көтәм аларны минем машинага бензин салганын, миңа продукция алып биргәнен кибеттә? Нишләп мин алып бирмим шушы продукцияны аларга? Нишләп без шуны фикерли алмыйбыз? Алмаячакбыз, әгәр дә без иман белән, дин белән тәрбияләнмәсәк. Динебез генә өйрәтә безне, менә син бала, эй бала, үз әти-әнingә изгелек кыл дип дин өйрәтә безгә. Менә без әһәмият бирәбез шул. Йыгыларга, институтларга, башка төрле нәрсәләргә, әмма дингә менә салкын карыйбыз. Әмма шушы дин безне тәрбияли. Шәхес буларак, кешелекле. Әйе, алары да кирәк, укырга кирәк, игесенә дә әзерләнергә кирәк, профессияда алырга кирәк. Әмма бездә бит шушы иман, дин, кешелеклек сыйфаты булмаса, шушы дөньяви һөнәр алып, без бит уңышка ирешә алмыйбыз. Әйе, байда булырга мөмкин без. Шулай бит, нинди дәрәҗәгә дә ирешә алырга. Әмма кешелексез сыйфатлары сәбәпле безнең белән бу дуслар акча аркасында гына булачак. Шушы эштән кудылар икән, акчасы калган икән, безнең янда булган кешеләр бөтенсе китеп бетәр, бер үзебез калачак. Әгәр дә син иман белән, дин белән, кешелеклек сыйфатлары белән тәрбиялә, нинди генә халәттә булсаң да, син тирәдә булган кешеләрнең күпмеседер бәрбер калачак. Син кешелекле булдың, син гадел булдың, син мәрхәмәтле булдың. Һәм бигрәк тә әле калачак кемнәр? Шушы әти-әниләр. Шуңа күрә иң беренче үземә, аннан соң сезгә чакырам нәрсә? Менә шушы иң якын кешеләребезгә дә иң яхшы мөгамәлә кылырга. Иң матур сүзләрне аларга әйтергә. Җиңик нәфесебезне, әйе, кызып китәбез, кайбер ачуда чыга. Кайбер вакыт гаделсезлекне күрәбез алар тарафыннан да, әйткәнемчә бит, кайбер балаларга күбрәк игътибар бирәләр, кайбер белмиләр. Әмма гызыр табыйк әти-әниләребезгә. Кайбер вакыт авыр сүзләр әйтеп куйганда гызыр табып, изгелек кылып төзәтергә тырышыйк халәтебезне. Чөнки алар безне шушындый бу дөньяга килүебезгә сәбәпчеләр булды. Онытпыйк, ничек кичкенә вакытта алар безнең белән уйнап, бер сорауны 10 тапкыр биреп тә сабыр гына җавап биргәннәрен онытмыйк. Хәзер бит әти-әни шушы телефонда яки компьютерда бер нәрсәне таба алмыйча, эшләй алмыйча, бер-ике сораса инде, булдың инде бер аңгыра, шуны да белмисең ни кызып китә. Ә без кичкенә вакытта, 2, 3, 4, 5 яшьлек вакытта без алардан бер сорауны 10-20 тапкыр сорыйк. Һәм алар 10-20 тапкыр ипләп кенә матур гына җавап бирәләр. Кызмыйлар бит алар. Ә нишләп соң бездән 2-3 тапкыр сораган без кызабыз? Аллаһ Тәгалә игелекле, хәерле, дугачы балалар насыйп итсен үзебезгә дә. Һәм без дә шушындый әти-әниләребезнең ризалыгын ала торган, аларга мәрхәмәтле була торган, һәр вакытта да дугачы булган, тәрбияле, кешелекле балалар булырга насыйп итсен. Субханакалла бихамдик, ва ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.